Заманча шартларда гореф гадәтләребез юкка чыга бара. Тарих битләренә күз салсак, халкыбыз тарихи чыганакларын, милли йолаларны, музейларны саклап, буыннан буынга тапшырып килгән. Бүгенге көндә музейларның әһәмияте аеруча зур. Татар дәүләт филармониясе музее белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина танышып кайтты. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее 1997 елда 60 еллык юбилей уңаеннан оеша. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илхам Шакировның хәйр фатихасы белән ачыла. Филармония ул вакытта Казан шәһәренең Гоголь урамы 4-нче йортында эшләп киләдер. Шушы бүлмәдә филармонияның сәнгать җитәкчесе Илхам Гыйлметдин улы Шакиров та, аның эш бүлмәсе дә шушы музей бүлмәсендә иде. Музейның теләкләр, тәкъдимнәр китабы да нәкъ менә аның сүзләр белән башланып китә. Татар артистлары кая гына барып чыгыш ясамаганнар. Ул шахталарга, дисеңме, тайгыларга менә 1972 елда Донбасс шахтерлары тарафыннан анарга бүләк ителгән каска. Филармония музее шушы еллар эчендә концерт оешмасы тарихын яктырта алырлык бай мәгълүмат туплаган. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арслановның шәхси әйберләре. Заманында ул тыңлаган менә шушы радиолы һәм дә инде аның башкаруында язылган пластинкалар. Аның турында чыккан китаплар да бездә урын алган. Аның берсе менә сүз тәме һәм инде аннан соң чыккан китабы Айрат Арсланов истәлекләр шулай ук тагын да тулыландырылган. Аның концерт костюмы. Рәмзи Гарифуллин дигән фокуслар остасы менә шушы костюмын үзе теккән костюм инде ул. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Патимиргалиеваның да күлмәкләре безнең музейыбызда урын алды. Музейда күренекле артистларыбызның кул җылысын саклаган гармоннар төп урынны алып тора. Иң борынгыларыннан Мустафа Салахетдиновның концерт гармоннары, Рөстәм Вәлиев виртуоз баянчыларның берсе, Рөстәм Вәлиевның менә түбәтәе һәм концерт гармоны. Төрле кичкенә гармоннарда уйнаучы Люция Камалованың аккордеоны да бездә урын алган. Башка музейлардан аермалы буларак, биредә экспонатларны тотып карарга да мөмкин. Менә шундый тартмачыкларда алар сакланалар. Мәсәлән, монда урын алган Усман Әлмиевның түбәтәе, аның концерт костюмының менә бу каптырмалары дип әйтик инде. Шулай ук Әлфия Галимованың менә бизәнү әйберләре дә урын алган менә. Дәүләт симфоник оркестры тарихына караган экспозициядә бай иштәлекле. Татар дәүләт симфоник оркестры дирижеры Натан Рахлинның шәхси әйберләре дә бар. Натан Григорьевич Рахлинның дирижер таякчыгы. Биредә күренекле композитор Александр Сергеевич Ключеревның үзенең шәхси коллекциясеннән да экспонатлар саклана. Ул да булса аның патефоны. Музей эшчәнлеге филармония тарихына бәйле документларны туплау белән бер рәттән төрле елларда эшләп киткән артистлар аларның туганнары белән элемтәдә торып, иҗатына багышланган очрашуларда уздыра. Габдулла Тукайга багышланган әдәби-музыкаль кичәләр ел саен зурлап билгеләп үтелә. Легендар җырчылар Әлфия Абзалова, Илхам Шакировның туган көннәрен һәр елны филармониядә уздыру матур традициягә әйләнеп бара. Филармония фойесе диварларында тамашачы мәхәббәтен яулаган сәнгать осталарының фотопортретлар тизмәсе урын алган. Бүгенге көндә аларга QR-кодлар урнаштырылган. Шул рәвешле бу шәхесләр турында татар-рус телендә язылган мәгълүматны табып була. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.